Алкоголлы продукцияны лицензиясы булган кибетләрдән генә сатып алырга кирәк. Интернеттан һәм кулдан сатып алынган алкогольгә ышаныч юк ди белгечләр. Алкогольне лицензия булган магазиннарда гына алырга ярый. Интернеттан, кулдан алкоголь алырга тыела. Чөнки суррогатлар күп. Ул сәламәтлекне бетерәчәк. Кешеләр вафат була. Татарстанда быел гына 150 кеше ичеп вафат булды. Шуның берсе мөслим кешесе. Рейдлар вакытында начар сыйфатлы аракы реализациялау фактларда ачыкланып килә. Ел дәвамында спиртлы продукцияны законсыз сатуның 12 очрагы ачыкланган. Ялган аракы эчеп агуланучылар саны җирлегебездә 4-кә җиткән. 59 яшьлек райондашыбыз суррогат аракы эчү нәтиҗәсендә якты дөнья белән хушлашты. Быел 12 факт булды. 12-сидә без сотрудники МВД выезжали. Факты все подтвердились, все документально оформлены. Самогон сатучылар күп, ул тыела, кешеләр хурман саталар, кеше сәламәтлеге турында уйламыйлар. Өйләрнең көмешкә сатып ятучылар да кимеми. Ел башыннан районда шундый 4 очрак теркәлде. Рушшуган, Елгабаш, Салавыз, Мухан авылларынан табып алынган сыйфатсыз алкоголь күләме 178 литр тәшкил итте. Ел дәвамында балигъ булмаганнарга спиртлы эчемлекләр сатуның 3 факты теркәлгән. Намуссыз кибет сатучыларына 30-50 мең сум күләмендә штраф салынган. Кышкы салкыннарда җылынам дип алкогольгә үрелүчеләр дә бар. Табиблар бу уңайдан менә нинди фикер җиткерә. Алкоголь центральный сосудистый центрга безнең действовать итеп, кан тамырларын киңәйтә, и шул киңәйткән вакытта инде кешедә создается ощущение, что аңа җылы, бөтен тәненә җылы йөгерде диләр инде. Ну, бу әйбер була, только кыска гына вакытта, аннан соң наоборот, кешегә үзенә җылы төсә тыелса да, общая температура организма бу моментта наоборот төшә. И шушы алдакчы фикер аркасында кеше инде нигәдер буталып, аракы белән йылынырга тырыша. Белгечләр шуны кисәтә. Эчәсез икән инде сыйфатлы алкоголь продукциясына өстенлек бирергә кирәк. 11 ай эчендә район үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлегендә идән асты аракысы белән агуланып килгән 7 кешегә беренче ярдәм күрсәтелгән. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.